Assalamu alaikum muhtaram milletteşlerimiz. Türlü tübeklerde yaşavçı halkımız tırmışında hem yaşayışında bulgan koy bir vakıgalar hem yanılıklar bilen bu atna davamında sizle min İnsaf Abdullah tanıştırırmın. Siz Tatarlar tapşırığın qarısız. Bugünkü çıkarılışta. Bütün Dünya Tatar Kongresi съездına delegatlar saylı başladılar. Onlar arasında milli uyuşmalar vakillerine tugulçuluk, artistler, tarihçiler, galimler, okutuşlar hem studentlar da var. Qozanda Abdullah Tuqay'ını isk aldılar. Onun xoruğu bizning ko'ngillerde hem Allah bilsa ul bizning bugünkü iş gamelleri bizge güç berip tura. Yıldız Halilullinga bağışlangan biyografik kitap takdim etildi. Alemi dünya yaşında bu kişinin üzerinde hem yazmışında elbette. Kirov ülkesi Malmış rayonu Яңа Смәйіл avulu yaşayışı. Яңа Смәйіл avulunda şınnap da dini xalıq yaşay. Mine elege 18. asırda tüzülgen meşit iplep kine Яңа meşitke evrilgen. Tomski Tatar balaları kitap dünyasına kiri kayıttı. Ümet zor şul balalardan. Da kitaptın kileçegi var, tuğan tel yaşısı var. Allah'a şükür. Bu yıl Qozanda bütün Dünya Tatar Kongresi'nin 8. siyazda uzlaşaq. 2 Avgust'a bilgilengen bu zor şarada ilimizin türlü tüveklerinden hem şit illerden aktif milletteşlerimiz yığılaşaq. Ufada ilgi siyazga delegatlar saylağı boyunca kengeşme ayıştırıldı. Başkırstanda 1,5 milyon Tatar yaşağı məğlum. Alar arasından Qozanğa millet üsüşüne zor iliş kırtuşlar kileşek. Toluraq haberçimiz Milevşa Latıpova reportajından. Шайхетдинов Акил Гилимұлы, Башқұртстан Республикасының атқазанған рәссамы. Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin съезді 5 yılga bir tapqır uyuştırıla. Гадәттә әлеге рәсми чарада катнашачак делегатлар кандидатураларын төбәкнең татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре тәкъдим итә. Бүген Башкортстанда 20дән артык татар оешмалары эшләве мәгълүм. Март ayында алар махсус очрашу оештырып, уртак делегатлар исемлеген төзегән. Әлбәттә, һәр бер оешмада бик күп фидакар хезмәт итүче шәхесләр бар. Аларның һәр берсендә кертәсе килә иде. Әмма без бу очракта инде әлеге чаралардан кайткач, үзенең белеме белән, алган тәэсиратлары белән башкаларга да уртаклашырды, кешеләрне сайларга тырыштык. Делегатлар списогында 92 исем теркәлгән. Аларның һәр кайсысы милләт үсешенә үз өлешен кертүчеләр. Мин инде гомумән һәр вакыт әйтеп киләм дигән менә бу милләтне ныгытуда, милләтне үстерүдә күбрәк инде хәзер яшьләр катнашсын. Bütün dünyadan җыелган 1,5 Tatar arasında katnaшу, 7 milyon Tatardan bik mühim iş дип саныйм. Делегатлар арасында милләт киләчәге яшьләр дә бар. Biz өлкән буын милли хәрәкәт ветераннарыннан аларның хезмәт юлын, аларның тормыш юлын өйрәнеп, алар башкарган эшләргә сокланып, һәм үзебез дә яшьләр арасында шундый ук күркәм тамашалар, очрашулар үткәрергә өйрәнәбез. Чарада Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Васил Шәйхразиев катнашты. Киңәшмәдә Милли шура рәисенә Башкортстаннан шәрәфле кунаклар исемлеге дә тәкъдим ителде. Алар арасында танылган мәдәният һәм сәнгать әһелләре, фән эшлеклеләре бар. Менә инде делегатларны сайладык. Алар инде үз шәһәрләрендә, үз районнарында хәзер милләттәшләр белән очрашып, съездда күтәрелә торган сорауларга язып алып, безгә килеп, менә бергәләп инде Аллаһ насип итсә 2 августта Казан шәһәрендә Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin 8. съездын үткәрәбез. Делегатлар сайланып, уртак протоколга кул куелганнан соң киңәшмә татар мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертүче милләттәшләребезне бүләкләү белән тәмамланды. Башкортстанның Уфа шәһәреннән Миләүшә Латыпова, Татарлар. Aprel ayı bizgə Abdullah Tuqayını бүләк итте һәм aprel ayı аны бездән алды да. 15 apreldə Klyachkin xəstəxanasında büyük şairimiz dünyadan kitə. Her yılını bu gününü Tatar halkını tağın bir tapqır iske ala. Hasan Tufan şeşekler kitirgiz Tuqayga dip yazdı. Dürüsten de anı tuğan günündəginə tugul vafat bulğan günündə de zurlav heykeline şeşek salu mühim. Bu milletimiz için gerek. Tulrak İlveri Hüsnüddinova söyler. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Клячкин хастаханәсенә килгәндә инде Габдулла Тукай 38 килога гына калган була. 36 көннән татар халкы шагыйрен югалта. Ул көнне Казанда бөтен тормыш туктап калган сыман булган. Газета-журналларга үлеме турында хәбәр язылып чыга. Шагыйрьне озаткан көнне китап кибетләре, мәдрәсәләр, нәшриятлар эшләми. Төрле фикерләр буенча аны җирләргә 5000-нән алып 10,000-гә кадәр кеше Казан урамнарына чыккан. Бу инде аның чын халык шагыйре булуына тагын бер дәлил. Габдулла Тукайның рухи әйдәмән булып китүе ул бер караганда серле дә, бер караганда бик гади дә. Ул ниндидер патша указы белән яисә КПСС үзәк комитеты карары белән рухи символ булып сайланмаган. Халык аны үзе сайлады. Без бүген Тукайны вафат булган көнен, яисә аның туган көнен искә алган вакытта нәкъ Тукайыбыз рухы белән яшибез. Аның рухы безнең күңелләрдә һәм Алла бирсә, ул безнең бүгенге эш гамәлләре безгә көч биреп тора. Чөнки Тукай нинди кыен авыр заманнарда халкым милләтен яши алган икән. Бүген нигә без аннан баш тартырга яисә бик тиз генә чигенергә тиеш әле? Кайчан җиңел булган? Тукай чорында җиңел булганмы? Телебезне, милләтебезне, халкыбызны, аның башка иҗтимагый якларын күтәрү, торгызу, яшәтү җиңел булмаган. Без бүген еш кына зарланабыз, булмый инде баш иябез һәм чигенүгә барабыз. Мин уйлыйм, кыенлыклар аша үтеп чыга алу, нәкъ ул Тукай рухы дигән сүз. Азмы какканны вә сукканны күтәрдем мин ятим. Азрак үстерде сыйпап тик маңлайымнан милләтем. Габдулла Тукай Казанда ачлы туклы, салкынга, начар шартларга түзеп яшәгән. Шулай булса да, иң беренче чиратта халкыбызны кайгырта. Иҗаты нигезендә милләт мәнфәгатьләре. Габдулла Тукайның исемен мәңгеләштерү татарга үзенең мәсләген югалтмау өчен кирәк. Менә былтыр президент белән очрашканда безнең халык шагыйре Зиннур Мансуров туган тел шигыренә һәйкәл кую мәсьәләсен күтәргән иде һәм президент аны хуплап үзенең йөкләмәсен, үзенең әмерен бирде. Без менә күптән түгел аңа урын сайладык. Ул милли китапханә каршысында Казан елгасына театрдан ул һәйкәл генә түгел, хәтта менә шундый ансамбль. Әлегә һәйкәлнең төгәл сроклары билгеле түгел, башта конкурс игълан ителергә тиеш. Хәзер иң мөһиме шагыйрьнең иҗатын өйрәнү, фикерләрен белү. Тукай үз чорында шигъриятне моңа кадәр күрелмәгән биклеккә күтәрүче дә була. Шуңа өстәп, үз заманында да, хәтта хәзер дә татар халкын берләштерүче бер көч тә ул. Татар халкы кайда гына яшәмәсен, Америкадамы, Төркиядәме, Австралиядәме, менә үзләренең оешмаларын Габдулла Тукай исеме белән атыйлар. Татар халкының тарихын, үткәнен, аның язмышын, этнографиясын белергә теләсәң, Тукай иҗатына гына да мөрәҗәгать итү җитә торгандыр. Габдулла Тукайны өйрәнү үзе исән чактан ук башлана. Әйтик, бу хакта Фатих Әмирхан, соңрак Җамал Вәлиди язып чыга. Күптән түгел 2 томда аны шәхес буларак ача торган истәлекләр дөнья күргән. Шулай да бөек шагыйребезне әле өйрәнәсе дә өйрәнәсе. Әле барлык шигырьләргә табылган дип әйтеп булмый. 6 томны әсәрләре чыкты. Анда инде моңа кадәр табылганнар бөтенесе дә урын алдылар. Тиешле шәрехләмәләр белән урын алдылар. Киләчәктә дә әле Тукайның табылмаган шигырьләре табылырга мөмкин. Чөнки революция кадәрге безнең вакытлы матбугат, хәтта рус матбугатында Тукайга нисбәттән ныктап тикшерелгәне юк. Ул вакытта җаектагы рус газеталарында да Тукай әсәрләре булырга мөмкин дип әйтәләр. Шагыйрьне өйрәнү аның тәхәллүсләре күп булуы белән дә кыенлаша. Тукай 70-кә якын исем астында язган. Ялгыз мизгелләрен мине Тукайга алып килә. Каршы ала мине шагыйрь ерактан көлә. Ташсынын бүгеп сәламлый, суза алмый кулың гына. Рәхмәт дей, тагы килгәнсең, үзгәртмә юлың гына. Дөньяда шундый нәрсә бар. Таяну ноктасы, этәрелеш ноктасы. Тукай туган көндә, Тукай вафат көндә безгә шушы таяну ноктасы, этәрелеш ноктасы.
Без Тукайлы халык, шуның белән бәхетлебез. Ә менә аның фикерләрен аңлап бетердекме, халыкка итеп җиткердекме икән? Шунысы хак, Тукай иҗаты бүген дә актуальлеген югалтмый. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Йылдыз Халиуллинга багышланган биографик китап тәкъдим ителде. Галәми дөнья яшендә бу кешенең күңелендә, үзләрендә һәм язмышында әлбәттә. Киров өлкәсе Малмыш районы Яңа Исмаил авылы яшәеше. Яңа Исмаил авылында чынлап та дини халык яши. Менә әлеге 18-нче гасырда төзелгән мәчет ипләп кенә яңа мәчеткә әверелгән. Томский татар балалары китап дөньясына кире кайтты. Өмет зур шул балалардан. Китаптың киләчәге бар, туган тел яшисе бар. Аллаға шөкер. Казан татар китабы йортында Йылдыз Халиуллинга багышланган биографик китап тәкъдим иттеләр. Бик күп еллар дипломатия өлкәсендә хезмәт иткән халыкара мөнәсәбәтләр белгече бүген Мәскәүдә гомер итә. Әлеге басма аның 85 яшьлек юбилеена багышлана. Әсәрнең авторы шагыйрь һәм язучы Ленар Шәйх. Тулырак Миләүшә Фәтхетдинова видео язмасында. Үзе турында китап булдыру идеясе белән Йылдыз Халиуллин 3-4 ел янып йөри. Монда җаваплы эшне ул шагыйрь һәм язучы Ленар Шәйхкә тәкъдим итә. Язучыны кирештем. Һәм инде нәкъ шул Йылдыз абыйның 85 яшенә бу китаплар чыгып өлгерде инде. Аның 40 елга якын гомере СССР һәм Россиянең Индонезия, Пакистан, Румыния, Непал, Мальдивлар, Шри-Ланка, Кыргызстан, Казакъстандагы илчилекләре белән бәйле. 20 елдан артыгын галимлек, язучылык эшчәнлеге алып бара ул. Дипломатияның тарихы һәм бүгенгесе, тышкы сәясәт, атом төш физикасы, макрокосмос, дөнья океаны, Арктика, климат үзгәрешләре, мөселман дөньясы, шигърият, шарык һәм башка өлкәләргә караган 20 якын китап, йөзләгән мәкалә авторы ул. Менә шунысы кызык, Йылдыз абыйның инде дипломат буларак, менә галим буларак та аның дөньяда барган һәр вакыйгага үзенең фикере бар, үз сүзе бар. Китапның эштәлеге шәхеснең гомер юлы, фикерләре, язмаларыннан тора. 300 татар, 500 дәнә рус телендә нәшер ителгән. Биографик материалларына караганда, русчасы бераз тулырак та булып тора һәм инде байрак та инде. Чара дәвамында татар шәхесләре үз фикерләре белән бүлеште. Кара мыйыклары хиндери. Ихтияри бер көч, күзләр янып тора инде. Ягъни галәми дөнья яшендә бу кешенең күңелендә, үзләрендә һәм язмышында әлбәттә. Миңа калса, берничә чит телдә дә басылырга лаек, һәрхәлдә түрк телендә, инглиз телендә һәм кайбер көнчыгыш телләрдә басылуына һич тә шикләнмим. Ленар Шәйх әйтүенчә, дипломат һәм галим китаплардан канәгать калган. Йылдыз Халиуллин өчен зур шатлыклы вакыйга булды һәм инде шулай халкыбыз өчен дә зур эш дип уйлыйм инде. Миләүшә Фәтхетдинова, Татарлар, Казан. Татар авылларының яшәешен яктыртуыбызны дәвам итәбез. Бүген сезне Киров өлкәсе Малмыш районы Яңа Исмаил авылына алып барырбыз. Аның тарихы бик бай. Әби патша заманынан калган катаржаннар салган таш юл хәзердә саклана. Хезмәт сөючән халкы үткәнен дә хәтерли, яңалыктан да артта калмый. Безнең төшерү төркеме Яңа Исмаилдә булып, тарихына кагылып, яңалыкларын барлап кайтты. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Менә без хәзер сезнең белән менә иске Себер тракты юлында торабыз. Бу патша заманасында салынган элекке юл, менә шулай кисәкләп, әле ул безнең истәлекле тарихи юл дип әйтәбез, безнең әле сакланып калган. Менә тарихка күз салсак инде, Яңа Исмаил авылы безнең ничек барлыкка килгән сон. Ике төрле версия бар. Беренчесе, аның элек Балтач районы безнең күрше районда Татарстаннан. Шунда җир җитмәүчелек җиргә кытлык булган вакытта
Татарлар шушында безнең монда җирләр бай җир булган, җирләр күп булган, бернинди әле кеше яшәмәгән җиргә шулай күчеп килергә теләгәннәр. Икенче версия буенча инде 18 гасырның башында ул кергәч тә Иван Грозный бит татарларны күпләп чукындыра башлаган. Менә шуннан ул күбрәк тә ул Татарстан республикасына бит кагылган инде. Безнең бу якларда тыныч булган, урманнар булгаштан. Менә шуннан куркып 4 гаилә менә шушы безнең җирлеккә килгәннәр. Алар берсе Иштек, берсе Нәзир, берсе Үтәгән дигән 3 гаилә калган, 4-нчесен кем белмибез, чөнки 4-нче гаилә китеп барганнар. 1901 елда беренче мәдрәсә ачыла бу Яңа Исмаилдә. 1903 елдан башлап 1974 елга кадәр безнең мәчеттә инде аны бөтен дөньяга танылгандыр дип беләбез. Бездә Мөхәммәдзия дигән мулла булган, торган, муллалык иткән. Менә шул 70 елдан артык мулла булып торган. Ул Каюм Насыйриның укучысы булган, арифметика китабы язган, шул елларда инде шул вакытта. Аннан соң астрономия белән дә шөгыльләнгән, география белән дә шөгыльләнгән, менә шушындый галим кеше булган. Мөхәммәдзия Бәхтияри 70 елдан артык гомерен муллалык итүгә багышлый. Мәгърифәтле дин белгече, мөгаллим, тәрбияче һәм табиб буларак танылган. Берничә китап һәм дәреслек авторы буларак 20 гасыр татар мәгарифе тарихында эз калдырган шәхес. Хатыны инде тормыш иптәше Карт абыстай булган, кызы Сәйдә апа, әле мин дә аны хәтерлим. 70 елларда Сәйдә апага барабыз дип, яшь абыстай дип йөрткәннәр. Менә безнең менә шушы авылдагы бөтен менә олы яшьтәге хатыннар менә шушы нан дини сабак алып, менә бөтенесе дә абыстай статусына хәтле менгәннәр дип әйтсәм дә ялгышмам. Авыл бик дини авыл. Инде аңлавымча, Яңа Исмаил авылында чынлап та дини халык яши. Менә әлеге 18 гасырда төзелгән мәчет ипләп кенә яңа мәчеткә әверелгән. Һәм алар бу тарихны саклый һәм аны үстерә. Беләбез, шәригатыбызда кемдә кем инде көч кертсә, ул инде аңар савап булып, садака булып язылып бара. Шушы нияттән инде иске бинаны да саклау карар кылдык, аларга да савап барсын дип, һәм шулай ук инде тарих ягыннан да шулай ук яшьләргә бер инде күрсәткеч булсынга, үзебезгә искә төшереп торырга, ничек итеп безнең хәтта авыр чорларда күрәбез, бабаларыбыз борчылганнар дин өчен. Алар хәтта үзләренең йортлары салан түбәдән булса дагы мәчет бинасын иң беренче инде 3 кенә йорт барлыкка килсә дәген, алар 4-нчесе итеп инде кулай итеп, ягъни инде гыйбадат кылырлык итеп гыйбадатхана кылганнар. Ягъни инде без мәчет дип атыйбыз. 2015 елда салына яңа мәчет. Ул искесенә кушылып китә, бик матур күренеш. Бүген мәчеттә дәресләр бирелә, балалар өчен җәйге лагерьларда оештыралар. Гомумән авылның мирасы саклана. Кунаклар килә икән, рәхим итегез. Сезгә керегез, үзләр тартыгызмы? Ләйсәнә Садырдинова, рәхим итегез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, һәрбер авылның менә үз ак әбисе, бабасы була. Менә хәзер без Илдус абыйның өендә. Беләсезме, менә бу авылның гырыф-гадәтләрен саклау, аның тарихын саклауда аның өлеше бик зур. Илдус абый менә туган һәрбер шушы авылда туган кешене исем, фамилияларын язып барган. Бу язылды. 1989 елда языла башлады. Менә шуннан күпме кеше күмелгән. Барсы рәттә язылган. 1-нче, 2-нче, 3-нче рәт, 4-нче рәт дип. Һәммәсен исеме язылган, туган елы, исем, фамилиясе, туган елы, күмелгән көне, вафат булган көне, күмелгән числасы. Изге гамәл дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садырдинова, татарлар, Яңа Исмаил авылы, Киров өлкәсе. Бар тик алар акылны яктыртучылар, сабыр укытучылар, алар вакытны туктатырга сәләтле, ялгызлыкта иң яхшы дус. Сүзебез кешелекнең иң кыйммәтле байлыгы китап турында бара. Томский татар мәдәни үзәге хезмәткәрләре балаларны китап дөньясына алып кайтырга булганнар. Очрашу онытылмас вакыйгага әверелсен өчен нинди ысуллар белән бизәгәннәр соңалар. Бу хакта Кәримбай йортыннан ясалган сюжетта. В книге заключен огромный духовный мир человечества. Книга – самое могучее и самое универсальное средство общения людей. Очрашуда әйтелгәнчә, китапны күп укысаң, күңел күзе ачыла бара. Дөньяны яхшырак танып белә башлыйсың. Юкка гына сүз белән тел, китап белән күз ачыла дип әйтмиләр. Яхшыны яманнан аерырга да шул өйрәтә.
Мәгърифәтче галим, педагог Резади Фәхреддин да китап уку кешенең йөзенә нур, күңеленә шатлык, зиһененә куәт китерер дигән. Әдәрестекләр авторы Каюм Насыри китап бакча, андагы язулар шул бакчаның гөлләре дип зурлый басмаларны. Чыннан да, нинди генә шигырь, әкиятне укысаң да, алар күңелне боета, бу гүзәл дөньяның серләрен ача. Томск өлкә татар мәдәният үзәге хезмәткәрләре балалар һәм ата-аналар өчен әзерләгән кичәгә әзерләнгәндә дә шушы фикерләрне истә тотканнар. Сказка Шарли Перо кот? Собака. Ул кичкенә чагыннан бирле китаплар укырга ярата. Руфания Закирова белеме буенча радиотехник. Пенсияга чыккач татар һәм рус телләрендә шигырьләр яза башлый. Ә бу кичәдә ул мәртәбәле чакырылган кунак. Алтын табақтан ашамайым, кәрван йортта яшамайым. Аллаһыма рәхмәт әйтәм, иманымны ташламайым. Бақи иман, барча адамдарға телим. Аллаһының исме рәхмәт, гафу итәр дип уйлыйм. Очрашу истәлеге туган авыл турындагы басманы бүләк итеп тапшырдылар. Хочу вручить книгу, которая называется «Казанка». Вы, наверное, знаете, нет? Пестерева. Ее написал еще в 2012 году. Это о вашей родной деревне. Да. И, пожалуйста, чтобы вы не забывали свои корни и нам не давали забывать их. Бу чарада катнашкан балалар китап белән кызыксыналар. Өмет бар. Өмет зур шул балалардан. Китаптың киләчәге бар, туган тел яшисе бар. Аллаһка шөкер. Әзерлек барышында тәрбиячеләр балалардан яраткан китапларын бүләк итеп алып килүләрен сораган, ләкин киштәләрдә калдырмыйлар. Аларның яңа хуҗасы булуы сер булачак. Выходи, моя хорошая, вот так. Так, держи, Кристиночка. Я с детства очень люблю сама читать. Взахлеб читаю сначала бумажные экземпляры книг, теперь я в электронном варианте читаю разные всякие, и фэнтези, и детективы, и детские всякие разные. Поэтому такие мероприятия мне очень нравятся. И вот у меня дочка стала, хотя у меня 3 детей, старшие мальчишки не очень интересуются литературой, а вот дочка очень любит книжки, читать любит. Поэтому мне вот такие вот мероприятия очень понравились, да. И вот этот обмен книжками, это очень полезное мероприятие. Можно как бы не только впечатлениями, да, делиться, но вот и с помощью книг обмениваться своими знаниями, да, литературными, художественными. Рәмзия Ахматова күп еллар бу үзәктә музыка укытучысы булып эшләй. Кыргызстанда туып үскән, китап сөючеләрдән. Бала чакта татар тарихы белән кызыксынган, ләкин китапханәләрдә мәгълүмат юк иде дип искә ала Рәмзия. Мин хәзер укыймын Бабур китабы. Бабур хан булды. Мин хәзер араб телене өйрәнәмен, Коръән. Минем теләк бар Коръән укырга. Ну, пока что еще тяжело. Миңа бу акция бик ошады. Минем бездә үзәктә теләге бар. Күбрәк шундый акциялар үткәрергә. Һәрбер укыган әсәр тормышыбызга бер яңалык булып керә. Алар аша без дөнья белән танышабыз, үзебезгә тормыш тәҗрибәсе туплыйбыз, тәрбия алабыз, уйланабыз, нәтиҗә ясыйбыз дип уртаклашты кичәгә килүчеләр. Алар алга таба да кулдан китап төшермәскә ышандырып таралыштылар. Томскидан Елена Сафиуллина, татарлар. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарлар тапшыру һәр вакыт сезнең белән элемтәдә. Бер генә хат һәм шалтыратуыгызда игътибарсыз калмый. Җибәргән хәбәрләрегез һәм видео материалларыгыз өчен зур рәхмәт. Йорт-җирләрегез имин булсын, тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Хәбәрләшеп торыйк. Сау булыгыз.